Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Илмира ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Татар-информ студиясына килүегезгә бик зур рәхмәт белдерәм сезгә. Менә сез безнең бит инде сәнгать белгечәйме, татар фольклорын үзегез менә аяк белән барып җыеп йөрүче сирәк галимнәребезнең берсе. Менә күптән түгел генә мин беләм сезнең Коръән укыганда татар мәкаме белән әйтелеше белән уку буенча сез диск чыгардыгыз. Хәзер беләбез, дин әһелләре арасында да татар мәкаме онытылып бара. Бу инде күп кешеләрнең проблемасы. Менә шәхсән үзегез бу хезмәткә ничек алынып киттегез? Рәхмәт чакырган өчен. Менә бу сораулар чынлап та бик җитди. Менә мин соңгы арада 4 компакт диск чыгардым. Безнең республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге күп кырлы эш алып бара. Менә безнең ислам дине белән бәйле мирасыбыз ул мәдәниятның үзенең аерылгысыз бер өлеше. Бик ерак гасырлардан килә торган һәм халык арасында авыздан авызга күченеп килгән, шуңа күрә ул бик кыйммәткә ия торган мирас. Мин инде экспедициялар вакытында төрле төбәкләргә чыкканда музыкаль фольклор үрнәкләре белән бергә, әйтик, җырлар, бәйт мөнәҗәтләр белән бергә Коръән уку үрнәкләрен дә җыеп бирдем. Шуңа күрә менә бу дискка кергән үрнәкләр, монда 30лап мисал бар. Бу беренче чыгарылыш кына, әле алга таба икенче, бәлки өченче дә булыр. Мишәрләр арасында таралыш тапкан үрнәкләр. Менә бу Казан татарларына хас үрнәкләр. Монда инде 25нче елдан 60нчы елга хәтле туган кешеләрнең үзенең таләптән чыга торган, эшеннән чыга торган көйләр. Мин язу белән бер рәттән һәр вакыт сорап киләбез. Бит инде яздың да киттең түгел, монда бик каты сораштыру бара. Кайдан дигән музыка белгече буларакның дин аспектларын түгел, музыкага кагылышлы ки каян туга ул, кайдан берәрсеннән ишетепме ул, ничекме. Шуңа күрә алар кайберәүләр әйтәләр, без белмибез кайдан килә ул. Бар бит тәҗвид кагыйдәләре. Шуңа карап ансы бер, аннары үзеннән үзе килеп чыга диләр. Икенче кеше әйтә, без дисклар, кассеталар элегрәк тыңлый идек. Кемдер әйтә, менә безнең авылларыбызда остабикәләр бар инде, абыстайлар, аннары имам-хатиблар. Менә алар ничек әйткәнчә без шулай әйтәбез. Шуңа күрә менә бу һәр кешенең үзеннән килә ул. Менә монда туплаган мисаллар алар татар мәкамнәре белән дип әйтергә мөмкин. Чөнки алар бер сорау менә татар мәкаме дибез бит инде, әйме гарәпнекеннән ничегрәк аерыла? Менә сәнгать белгече буларак, татар сәнгать белгече буларак аңлатма биреп китегез әле. Аның теге сәнгать белгече булмаган кеше шундук ишетүгә аера ала. Беренчедән ул киеннән сизелә. Менә безнең башкаручылар, безнең традицияне белүче кешеләр, инде дәвам итүче кешеләр, алар инде үзебезнең җирлектә туган музыкага нигезләнеп фикер йөртәләр. Шуңа күрә аларның көйләрендә пентатоника. Иң беренче чиратта, икенчедән аның интонацияләре җырдан, бәйт мөнәҗәтләрдән килә. Алар монда да чагылыш таба. Гарәп мәкамнәренә дибез, әле төрек мәкамнәре бар. Гомумән алар инде пентатоника корылмый, анда бик бормалы, сырмалы, ансы бер ягы, икенче ягы аның әйтелеше, яңгырашы икенче. Менә безнең бит халык ничек сөйләшә? Ничек җырлый, шулай ук табигый Коръән укый башлый. Гарәп мәкамнәрен әйткәндә, аның теле дә икенчерәк, борынга таба китә. Ул шуңа күрә менә сез дә ишетсәгез, шундук аны сизә аласыз. Ул менә гарәпнеке дип. Менә ул бездә проблема булып тора. Без бит инде дин белгечләре белән аралашабыз, әйме. Менә бу татар мәкаме белән әйтү, казаннарны әйтү, ул проблема булып тора. Менә без беләбез бит инде безнең Аллаһы бирсә Болгар академиясе эшләп китәчәк. Менә монда да сорау туа, теге татар мәкаме белән әйтүче, Коръәнне татар мәкаме белән укучыларны әзерләячәксезме дип. Менә күпме дәрәҗәдә сезнең хезмәтегез аларга да ярдәм итәр икән, шул турыда да әйтеп китегез. Белесезме, беренче нәүбәттән шуны әйтәсем килә, без галимнәр буларак фәнни сәяхәткә чыккан вакытта, яздырган вакытта, сез менә шулай эшләгез, булай эшләгез дип әйтә алмыйбыз. Без ничек бар, шулай яздырып куябыз, шулай теркәп куябыз.
Халык арасында да менә шул бәхәс бара. Менә картлар сөйлиләр, менә яшьләр бигрәк тә кирип китәләр шул гарәп йогынтысына диләр. Әйе, матур күренә ул, әмма безнең күңелгә ташлы түгел. Безнең бит татарларның үзенең моңы бар. Менә ул кешеләрнең әйткән сүзләре. Менә бу фикерләрне дә без теркәп кенә куябыз. Ә мин үземнең уйлавымча инде мин инде галимә буларак мин телим үзебезнең традицияләрнең дәвам ителүен. Һәм менә монда бу дискның чыгару максатларының берсе буларак фәнни хезмәткәрләр өчен генә түгел, мөселман укыту йортларында, шул Болгар академиясендә сез әйттегез, аннары безнең мәдрәсәләр бар, Россия Ислам университеты үзләренең дәресләрендә күрсәтсәләр, куллансалар бик яхшы булыр иде. Мин уйлыйм, ул теге файдалы булыр. Шул үрнәкләрен тыңлап ишетеп, кемнеңдер күңеленә хуш килер, алар да менә шулай безнеңчә әйтергә тырышырлар. Менә бу хезмәтләрегезне сез диния нәзарәте вәкилләренә күрсәткәнегез булмадымы ничек? Беләсезме, бу дискның чыгуы кызык булды. Ул чыкты дагы, аның турында бик мәгълүмат чыгарга вакыт та булмады. Башка эш белән шөгыльләнеп, фестивальләр, конференциялар бит инде кайдан эзләп табып, белешеп киләләр, сораштыралар бик каты, бик кызыксыналар. Һәм менә мин уйлыйм, алар сорасалар, аларга да өләшергә, таратырга безнең мөмкинчелек булыр. Шуңа күрә мөрәҗәгать итсеннәр. Менә сез әйттегез, беренчесе дидегез, әйме? Икенчесендә көтәргә мөмкин булачакмы? Әйе, менә Алла берсә эшләрбез бу эшне дә. Анда менә мишәр татарларның халык иҗатына күз салсаң, ул бик үзенчәлекле. Һәм менә бу үзенчәлек, аларның җирле үзенчәлек Коръән уку үрнәкләрендә дә сизелә. Менә мин Түбән Новгородка барсаң, Мордовия мишәләрне яздырсаң, үзебезнең Татарстанда да аларның менә җырларында күбесе лирик озын җырлар. Токмак дип әйтсәләр, бәйт дип әйтсәләр, барыбер бәйт җыр инде ул, менә шулай матур итеп кирип китә. Шуңа Әл-Хәмне әйткәндә дә, башка сүрәләрне әйткәндә дә менә бу шуңа ничектер омтылыш ул монда да сизелә. Шуңа ул да бу диск чыкканда үзенә күрә күрсәтер, менә безнең мишәр татарларының төркемендә бу мирас ничек итеп сакланган, ничек яшәп килгән. Бу шулай ачык мисаллар булачак. Менә традицион мәдәниятне үстерү үзәгендә эшлисез бит инде, үзегез дә әйтеп киттегез, киң кырлы эшчәнлек алып бара. Менә сезнең инде күзгә күренеп торганы, әйме, түгәрәк уен. Шул турыда да әйтеп киттегез әле, быел нинди яңалыклар көтелә, юбилей бит инде, әйме? Әйе, безнең менә бу түгәрәк уен, ул мин аны атыйм бер хәрәкәт. Аның эчендә 2 фестиваль. Беренчесе Иске Казан түгәрәк уены. Ул республика күләмендә быел 8нче тапкыр узды. Россия күләмендә гадәттә үтә торган фестиваль түгәрәк уен беренче тапкыр инде 10 ел элек үткәрелде. Димәк, инде 10 ел дәврендә шундый җитди эш бергәләшеп башкаручылар белән бергә алып барабыз. Менә безнең белдерү минем әйтәсем килә, быел беренче тапкыр түгәрәк уен фестивале халыкара дәрәҗәсен алыр. Һәм без аны 5 август көнне Казан Кремль җирлегендә, Кремль эчендә үткәрергә телибез. Менә монда төрле мәйданчыклар эшләячәк. Анда әйтик, биюгә аерым, уен кораллары аерым, җыр сәнгате, аннары анда була уеннар балалар өчен, шундый бик күңелле чара, чын мәгънәсендә фестиваль бәйрәм булачак. Бу вакытта без бәйге үткәрмибез бу ел. Менә монда чит илләрдән килгән катнашучыларны без көтәбез. Менә Кытай, Төркия, Финляндия, Германия, Австралиядан килгән җырчылар, уен коралларында уйнаучы кешеләр була. Менә шуңа күрә без барлык яратучыларны, кем кызыксына халык иҗаты белән, татарларның мәдәнияте белән рәхим итеп килсеннәр, бәйрәмне күрсеннәр. Менә халыкара статуска ия булдыгыз бит инде, халыкара статуста үткәрәсез. Үзебезнең менә Россия җирлегендә яшәүче татарлардан кемнәр катнашачак анда? Популяр коллективлар бар бит инде. Менә халыкара бит инде берәм тикләп сойлап кына, иңнәрен генә сойлап ала торгансыздыр бу юлы. Әйе, беләсез, менә халыкара дигәндә, менә ул турыда Фазилә Хәкимовна белән, ул Фазилә Хәкимовна Җәүһәрова, Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең директоры, бу фестивальләрне башлап җибәрүче, аның идеологы да. Ничә елдан бирле инде әйтеп киләм, башкаручылар да әйтәләр, әйдәгез инде без аны халыкара итеп оештырыйк. Монда оештыру кыйынлыклары да бардыр инде, үзенең аерым мәсьәләләр. Фазилә Хәкимовна әйтте, менә 4 елга бер тапкыр булса да, без аны шул халыкара
дәрәҗәсенә җиткереп оештыра алабыз. Булай ул инде бөтен Россия буенча булачак. Сайлау дигәндә, менә безнең әйттем бит, менә Иске Казан түгәрәк уены, без анда республика буенча сайлыйбыз иң-иңнәрне, иң лаеклыларны. Алар инде бөтен Россия дәрәҗәсендә килә. Быел инде халыкара булгач, безнең Татарстаннан без шактыйрак катнашучыны чакырырга телибез. Менә Иске Казан түгәрәк уенда 400ләп кеше катнашты. Башка елларны без Birinci, ikinci урыннарны алган гына бик сайлап кына бик сирәк кешене килә иде. Аларның бик теләкләре зур. Быел инде 300ләп шактыйрак кешене без чакырырга ниятлибез. Безнең Татарстанны мәртәбәле итеп күрсәтә алырлык башкаручылар, фольклор төркемнәр бар. Россия күләмендә безнең танылган Себердән шатыр-шутыр ансамбльләре бар. Самара татарлары бит шул түгәрәк уен фестивале аркасында Ярмәк вагы ул бик таралып китте. Ул профессиональ сәхнәдә дә хәзер ишетәбез без аны. Аннары Әстерхан татарлары киләчәк, безнең Урал татарлары, Сәрдәрия ансамбле көтелә. Без шулай аларны да чакырдык. Татарстаннан безнең Умырзая фольклор ансамбле Ширпешән районыннан, ул бик данлыклы, һәрвакыт яхшы чыгышлар ясый. Тукай районы, Саба районыннан, төрле районнар безнең бар. Татарстаннан да, Россиянең төрле почмакларыннан киләчәкләр алар берсе. Менә бит сез безнең фольклор белән шөгыльләнәсез, җанлыгыз, тәнегез белән. Менә сезнең арттан яшьләр киләме, кызыксынамы бу фән белән? Менә ничегрәк? Менә сез башта сөйләшүне шуннан алып башладыгыз да, шулай музыкаль фольклор белән шөгыльләнүче җанын биреп, төп һөнәр итеп галимнәребез менә бармак белән санаулы. Менә дөресен әйткәндә, бер кулда бармаклар җитә. Кемдер күбрәк башкару сәнгатендә, кемдер укыта күбрәк, менә фәкать фән белән бик сирәк. Диссертациялар күп яклангансы. Диссертацияны язу, яклау исем өчен ул бер нәрсә, ул да кирәк. Менә шулай ул әзрәк дип уйлыйм. Һәм менә монда катлаулы мәсьәләләр нәрсәдә тора? Монда гомумән җәмгыятьтә ничектер караш үзгәрде димме, яшьләрнең дә белем алып, ул бит белем алу инә белән кое казу юкка гына әйтмәгәннәр. Бик җаваплык зур беренчедән. Икенчедән, көне-төне эшлисең. Безнең яллар юк. Менә җәй көнеме ул, кыш көнеме ул, атна ахырымы, ял көнеме ул, бәйрәм көне дә барыбер баш эшли, һаман эшлисең, һаман итәсең. Эш хаклары бик зурдан ук түгел. Яшьләрнең күбрәк тизрәк таныласы килә, акча умырып эшлесе килә. Шуңа күрә безнең фән ул яктан алай ук бирә алмый дип уйлыйм. Әмма яшьләр килә, безнең үзәгебездә дә яшьләр килә, шуңа күрә без аңа сөенәбез, алар белән бергә эшлибез. Һәм яшьләрне күбрәк җәлеп итер өчен алар безнең федераль университетында бар, консерваториядә, этномузыкология факультеты бүлеге бар. Мәдәният институты, менә без аларны туплап, елына 2 тапкыр яшь белгечләрнең мәктәбен үткәрәбез. Школа молодого фольклориста дип атала. Менә алар киләләр, чыгышларны ясыйлар. Алар янәшәндә абруйлак галимнәр дә бар. Алар үзләренең киңәшләр бирәбез. Менә шул юнәлештә эш дә без алып барабыз үзәгебездә. Менә сез безнең студиягә алып килгәч, кассетлар олар тагын нинди хезмәтләрегез бар шулар? Менә монда гүсләргә багышланган 2 чыгарылыш. Ул беренчесе Балтач якларында уйнаучы гүсләчеләрнең көйләре, икенчесендә Арча якларында. Бүгенге көндә дә Крәшнәрдә ул сакланган. Менә монда 2 диск, һәрберсендә аудио һәм видео, һәм аның теге кичкенә китапчыкта аңлатмалар, фотолар, репертуар турында мәгълүматлар бар. Шуңа күрә гүсләдә уйнарга, гүсләне ясарга теләүче кеше моны куллана ала дип шул исәптән чыгарылган компакт дисклар. Тагын менә бу күптән түгел генә узган елны гына чыккан татар халык йолаларына багышланган, аны сәхнәдә ничек күрсәтергә, бу видео кулланма. Һәм ул чыгу белән бүгенге көндә инде таралып бетте дип әйтсәк мөмкин. Ул бик әз генә калган. Без аларны фестиваль вакытында да, семинарлар үткәргән вакытта да без елына ничәшәр тапкыр республика эчендә түгел, Россиянең төрле почмакларына чыгып, безнең галимнәребез, безнең хезмәткәрләр чыгышлар ясыйлар. Менә шунда фольклор төркемнәренең җитәкчеләренә без аларны тапшырабыз. Рәхәтләнеп алыгыз да килегез. Менә монда мәсәлән
Мордовия мишәрләренең кыз елату йоласы күрсәтелгән. Менә монда без сайлап алдык Түгәрәк уен фестивальләрендә катнашкан иң яхшы төркемнәрне. Алар үзләренең эшчәнлеген менә монда күрсәтеп, башкага да тәкъдим итәләр. Аларның үрнәгендә дә карарга нәрсәдер эшләргә була. Менә әйтик, без бүгенге көндә экспедициягә чыксак, Мордовия якларында, анда кыз елату йоласы ул үткәрелми, билгеле. Өлкән яшьтәге кешеләр бик әз, шуңа күрә хәтерләүчеләр бик сирәк булганга күрә, менә үзек кенә язып алырга мөмкин. Бер куплет, ике куплет, ә менә монда ул йола үзе теркәлгән. Шуңа күрә менә бу яктан да фольклор үрнәкләрне теге саклау ягыннан да бу кыйммәтле чыганак дип уйлыйбыз, без шулай өмет итәбез. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.